Республика хастаханаларында яна битлек режимы кертелде. Пациентларга һәм килүчеләргә саклану чараларын кулланырга киңәш итәләр. Медицина хезмәткәрләре өчен бу мәҗбүри таләп. Әлеге карарга коронавирус белән авыручылар саны арту сәбәпле киленде. Кызыл зоналарда ковид белән авыручыларга урыннар да әзерләнә. Авыру үтәлләп, авыр сулыш алып, хәленең бераз яхшыруын әйтә. Госпиталь пациенты 3 тәүлек ішендә беренче тапкыр йокыга талганнан соң үзен яхшырак хис итә. Табиблар әкренләп Светлана Мөхәррәмованы аякка бастырырга җыена. Заболела я в Турции на отдыхе, к сожалению. Мин Төркиядә ял иттем. Тамагым авырты, сулыш алу авырайды. Узган елны да ковид яктырып ширләгән идем. Күптән түгел генә кызыл зоналарда бушап калган урыннар яңадан тула башлады. Республика йогышы авырулар хастаханәсендә берничә атна эчендә пациентлар 2 тапкыр диярлек арткан. Ковид озак вакытка чигенмәде. Соңгы вакытта белгечләр авырулар санының артуын терки. Көзгә таба авыруларның тагын да күбәюе ихтимал. В основном, болеют пациенты, которые ранее не прививались. Нигездә прививка ясатмаган кешеләр авырый. Шулай ук өлкән яшьтәге кешеләр, хроник авырулары булган пациентлар. Барлык авырулар диярлек узган ел коронавирустан прививка ясаткан. Тик байтагы янәдән вакцина кертүдән баш тарткан. Бу мөһим саклык чарасы. Авырып өйдә яттым. Берничә көн югары температура төшмәде. Ковидның нәрсә икәнлеге турында оныткан да идем. Йомшарырга ярамый икән. Йомшарырга чынлап та ярамый. Республика хастаханәләрендә яна битлек режимы кертелә. Пациентларга һәм килүчеләргә саклану чараларын кияргә киңәш итәләр. Әлегә бу тәкъдим. Ковид йогышы таралган очракта аның мәҗбүри булуы да ихтимал. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Строминский, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.